Sen misiniz? Benim ismim Петр, фамилиям Пахомов. Benim milletim Saqa, Yakut bulağı. Min üzeme tuğan telimini bek yaxşı bilem. Hazır Tatarşa öğrenerge başlandım. Çünkü benim apam ire Tatar. Lakin ul Tatarşa bilmiyor. Min 1991 yılda Troitsk degan şehirde med училищеде okuydım. Anda başta işitken idim Tatarşa. Ebi şuşkişe etiye Tatarşa söyleşerler. Bana bir koşamadı iş başta Tatar dili. Ondan soň med universitet bitirgäç Ханты-Мансийский автономный округда көчтüm. Анда Нефтеюганск янында шәһәр шәктә торам. Үземә табиб. Анда күп татар шәфкать туташлар эшли һәм татар дусларым барысына да татарлар була. Шуңа күрә мин дә татарча өйрәнергә башландым. Дөньяда татар теле 14-нче урында тора бит. Шушы турында мин дә ишеткән идем. Шуңа күрә татарлар үземә туган телләрен нигә өйрәнмиләр, нигә белмиләр дигән сорау бар. Туган тел. Габдулла Тукай сүзләре. И туган тел, и матур тел, әнкәемнең теле. Дөньяда күп нәрсә белдем, син туган тел аркылы. Иң элек бу тел белән әнкәм бишектәс көйләгән. Аннары төннәр буе әпкәм хикәят сөйләгән. И туган тел, һәр вакытта Йөрмәдән берлән синең, кечкенәдән аңлашылган шатлыгым, кайгым минем. И туган тел, синдә булган иң элек кыйлган дөгәм. Йырлы кыгыл дип, үзем һәм әнкәемне кадам. Без төркибез дип әйтәбез, ләкин бер-бере безне аңламыйбыз. Шуңа күрә бер-бере аңлашырга бер тел кирәк. Мин татар теле шундый тел дип уйлыйм. Шуңа күрә мин 8-9 ай элек татарча бер нәрсә дә белми кеше татарча өйрәнергә башлангач, хәзер кайбер татарлардан да яхшырак сөйләшәм татарча. Шуңа күрә бер-берене бик яхшы аңлашырга, ихлас һәм күңелле сөйләшергә шундый тел кирәк дип уйлыйм. Татар телен белгәч, хәзер бу вакытта мин үзбек телен һәм төрек телен һәм казак телен, башкорт телен дә аңлыйм. Шуңа күрә объединяющий тел була ул татар теле. Туган тел кешегә һәр вакытта кирәк, һәр вакытта туган тел энергиясын кебек энергия кешегә бер кайчан да, беркем дә берми. Бәхетенә үрелмәгез, көнләшмәгез, сабыр булыгыз. Бүген мен бәхетле иртәгәсез, балкып торсын барыр юлыгыз. Мин сезнең туган телегезне, татар телен бик тә яратам. Сездә сахача җырлыясым килә.
Таптыбын кылгас сайынақ, тыйыстере бүт дойдугун, күміс үтсөгей бұяңнақ, сахам сирин таптыбын.